сәгатьтә минем хөрмәтле яраткан сер төпкенә тапшыруын тамашачылары эфирда кызудан кызу яңа елның иң тәмле, иң саф исләргә тулы репортажын башлап җибәрдек. Нинди шоу дисезме? Инде дусларым әйтергә кирәк, яңа бәйрәмнәр алар иң узыны, иң күңеллесе, һәммә безнең дә күңелләрендә иң якты хисләр калдыра торган бәйрәмнәрнең берсе. Һәм инде безнең Туган тел телеканалы тамашачыларыбызның яллары җыр-моңга тулы, матур, үзенчәлекле күңелле үтсен өчен бик шәп тамаша әзерләде. Бу тамашадан кызык репортажны без сезгә әзерләргә керештек. Мин Роза Хәйруллина, сер итеп кенә Туган тел телеканалы. Якынрак килегез, мега шәп булачак. Чуть-чуть. Попой микрофон сейчас. Хорошо. Спасибо. Это прочекаем. Как? Примерно садаптируемся. Мария. Куплет-припев. Что это такое? Да, туман. Волосы поправь. Что такое? Би. Минем дә бисе килә булар янына килгәч. Хәерле кичләр, сәлам. Кочакларга ярамый диләр сезне. Алып барышырга, артистларны кочакларга ярамый диләр. Әмма ләкин мин аларны шул хәтта яратам, һәрберсен шул хәтта сагынып көтәм дусларым. Һәрберсен аша сөеп куясым килә. Дөрес аңлагыз мине. Бу минем яраткан Кояш Винарис ил-егет. Хәерле кичләр яңа еллар белән. Һәм инде безнең көтүп алынган Лайна Башкортстанда беренче тапкыр. Винарис тапкыр түгел. Булганы чыгыш ясадым 2019 елда. Гафу итегез. Беренче тапкыр түгел, 2019 елда син безнең Уфа сәхнәләрендә инде чыгыш ясаганың булган димәк. Ярый. Винарис синнән башлыктырын сүзне. Булай формалар сакланган, бернинди зыян да килмәгән әйме? Бераз гына ябыктым, 20 килога, Аллага шөкер. Күп тамашачылар сорау буенча әйме, әйттеләр Винарис бераз ябыктым, ишто. Күрәсезме? Бөтен аппетитым бетте, бөтен матурлыгы китте. Таңда ашыйм да, һәм ябыкмыйм бөтен. Всё. Һәм мин беләм, сезгә дә ачыклап китәсем килә бер серне. Без инде Гөл Винарис белән аралашканда, аның белән ул җырлаган, ул балет белән дә шөгыльләнгән, биюче дә булган, шпагатка да утырган дип сөйләп китәбез. Менә нәкъ шушы корсагын гөл тулландырып торыр өчен, тамагын гөл туйдырып торыр өчен. Бит культурнарак әйткәндә инде. Ул рестораннар да ачып җибәргән әле Казанда. Чөнки ресторан түгел, банкетный зал. Банкетный залга фойтыгыз. Банкетный залларда ачып җибәргән әле безнең Винарис Казанда. Үзе теләгән вакытта кирип рәхәтләнеп ашап чыгыр өчен. Бу дөресме, Винарис? Минем бик әйбәт поварлар. Мин аларга шалтыратам да Рузил. Чөнки ул безнең малай, Башкортстан егете Рузил исемле малай. Мин аңа шалтыратам да Рузил. Мин шуны телим ашарга. Әзерләле миңа, әзерли, мин рәхәтләнеп үземнең рюкзагымны тутырам. Винарис, әле алдагы минутларда синең белән теге фәлсәфирәк сораулар турында да җаваплар ишетеп китәсе килә, сөйләшәсе килә, әйме? Син һәрвакыт шундый шаянсың, син һәрвакыт шундый позитивсың. Чын тормышта Винарис ниндирәк булыр икән? Алдагы минутларда, дусларым, бездән аерылмагыз. Без аны ишетеп, тыңлап китербез. Хөрмәтле минем Туган тел телеканалының сер итеп кенә тапшыруының тамашачылары, сез яраткан гримеркаларны мин сезгә күрсәтергә керештем. Әйдәгез әле, рәхим итегез минем белән бергәләп, һәм инде сабыр гына, тыныч кына үз чиратын көтеп утырамын да безнең Татарстан Республикасының атказанган артисты Исия Бәдретдинова. Хәерле кичләр сиңа. Инде нормально общались. Атказан. Хәерле кич, кадерле тамашачылар. Без былай тормышта да Аллага шөкер нормально общаемся. Монда инде безнең камерага да нормально общаться итәбез. Синең белән кайда общаться итсәк тә кызыклы кешесең инде син. Яңа еллар ничек уздырдың? Ашаган казың әзрәк кенә өстәлгән икән дисең. Плюс 3 килограмм. Син моны өчен дөрес үчәнеп яздың. Плюс 3 килограмм булган. Өйдә каршыладыңмы улың белән гаиләң, якыннарың?
Менә сиңа бөтенесен сөйләп бетерергә кирәк менә. Кызык бит, менә артистлар яңа елны ничек каршы алалар икән, аларның гаиләләрендә нинди традициялар бар икән, нәрсә әзерлиләр икән, кемнәрне чакыралар икән, ничә сумга бүләкләр Нормально булды. Бүтән елгылардан күпкә күңеллерәк булды. Өйдә каршы алмадым. Вообще Татарстанда каршы алмадым. Вообще Россиядә каршы алмадым. Искиткеч, менә бит серләр ачыла монда. Алай булгач, Исия казы шабатмаган, ничә телдә каршы алгач. Кайткачтан ашадым, ансына да өлгердем. Казы да булды, бәрише дә булды. Пелмәнеңне сатыйм да кирип китте. Шуның өчен 2 килограмм булган өчен инде. Хәзер сезнең сәхнәдәге чыгышларыгыз белән, концертларыгыз белән алар бик җиңел генә төшеп китер. Тапшырдык, Башкортстанга керәбез. Аллага тапшырдык. Әле язга кадәр без Башкортстанда булабыз хәзер. Гомумән үзеңне чынлап та бер төрле формада тотыр өчен нәрсә эшлисең син? Ашауны эшләмим, шуның өчен бер төрле формада тормый ул, Роза. Менеп тә китә дә, төшеп тә китә дә, тагын менеп тә китә. Күлмәкләр белән интегәләр аннары кызлар. Яткаровна замок каптырылмый дип, ул я төшеп китә, я менеп китә, я сыйып булмый. Төрлесе бар инде. Нормальный кешеләр кебек. Нормальный кешеләрдә кебек, нормальный тормыш, нормальный безнең Исия Бадретдинова, нормальный гына түгел, шедевральный, яратабыз сине. Әйдә, син әзерлән, әле без синең алдагы минутларда сөйләшеп китәчәкбез ала берсе. Син болай чыкмыйсыңдыр бит инде сәхнәгә дигән бер нәрсә яса инде. Син тормышта да бик шибәр ханым. Концерт алдыннан мине игълан итәләр тегеннән. Всё, Исия Бадретдинова арттан Рифат килде дә. Исия пашушла ямсыз чыгасың моны сәхнәгә, син бизән инде чәчләреңне ясады, имансыз. Ул шаярып инде була чыкмайын сәхнәгә, бар инде чәчләреңне ясап бизән инде. Син ышандыңмы? Мин чыгып китеп маташам. Шундый җинде. Үзең менә башлагач шундый сорау шул секундта килде, ә менә чынлап та концертлар барышында име үзеңнең исеңдә калган иң кызыклы бер хәл вакыйганы менә үткән елда ассызыклап сөйләп кит әле безгә. Корсетлы күлмәк, менә беренче искә төшкәнен сөйләйм. Корсетлы күлмәк. Корсет эчендә бер әйбер дә юк. Арткы яктан замок белән. Замокны меңгергәчтен шундый бер крючогы була әле аның. На всякий электрип куя торган. Бу крючок нишләптер электримәгәннәр дә кызлар. Мин теге ат тушырак җырлап җибәрдем дә, кычкырып, ярар әле тоттым. Менә булай итеп тоттым да, рәхмәт дип башына идем дә, арткы яктан замок ычкынды да, корсетның ике ягына шулай килде дә төште. Искиткеч, мин хәтта үзем синең урыныңда үземне күз алдыма китереп, белән тоткан килеш шушылай иттереп. Моны музыкантлар аңладылар бит инде, алар алга чыгып уйный башладылар. Мин әкрен генә арты белән кирип киттем, көләбез. Алдагы рәтләр көләләр, мин көләм. Музыкантлар нишләргә белмәдек. Но Алла саклады инде. От души бүген дә синең чыгышыңны көтеп калабыз. Ә сез, хөрмәтле тамашачылар, сәр итеп тапшыруыннан айрылмагыз. Тагын бер үзе шибәр, үзе сулы, үзе безнеке Башкортстанныкы популяр җырчы Зинира Рамазанова үзенең чыгышына әзерләнә, шулай ук бизәнә төзәнә. Хәлләр ничек? Аллага шөкер. Бәйрәмнәр белән сезне. Барсы да бик яхшы, менә әзерләнәбез мәш килеп. Гомумән Зинирага ничә минут вакыт кирәк икән сәхнәгә чыгарга әзерләнер өчен? Ну, шәш белән бөтен образны битне 1 ярты сәгать. Син үзең әзерләнергә яратасың, әллә инде стилистлар, шәш хаваслар эшләгән яратасың? Үзем дә тырышам, стилистлар булганда тагын да яхшырак инде, алар бит инде төрле образ була. Үзең инде бер төрле генә образ килеп чыгарга мөмкин. Ничек бар шулай? Ә көндәлек тормышта Зинира еш бизәнәме? Юк, көндәлек тормышта мин бизәнергә яратмыйм. Тем более теге караңгы, яркий төсләрне сөртергә яратмыйм. Бер могу вообще теге булыр гына сөртергә дә шулай йөгереп чыгып китәргә. Әзгәшәсен тарап. Бик үзенчәлекле безнең җырчы кызыбыз Лейна. Карап китегез әле дусларым, менә чәчләре. Нәрсә генә юкмы? Менә әле бер бәләки генә шундый ат күрәм монда. Лейна, бу образың үзең аңлатып китәр. Син бу күлмәгең белән, бу образың белән гомумән тамашачыларга нәрсә аңлатасың һәм күрсәтәсең килә? Үземнең яшь гәүдәмне дисәк була, инде менә 30лар, 40лар тулгач инде миндәген ябык киемнәр киермен дип уйлыйм, но это не точно. Тормышында ул алай киенмей. Ул бик гади гына киенә, матур гади гына костюмнар, күлмәкләр кия. Монсыз сәхнә образы, үзегез күрәсез чәчләр дә шундый. Әле безнең Лейна ул җырчы гына түгел, хәзер ул безнең актриса.
Әйе, беләбез. Нәкъ менә шушы Яңа ел бәйрәмнәрендә без инде Татарстан телеканалларында күреп киттек сезнең матур киногызны. Әйдәгез, үзегез сөйләп китегез әле. Исемен мин әйтми торам, сез үзегез сөйләгез. Мюзикл менә ул бәхет дип атала. Мин төп рольдә. Миңа бик ошады. Татар телендә булды. Алар мине татарча сөйләшмәй дип уйлаганнар. Мин инде кастингка килгәч, үзем турында татарча әйбәтләп сөйләп бирдем дәген. Кастингны үттем дә төп рольне алдым. Һәм бик әйбәт башкарды да ул ролен. Театральный, булай гына театральный училище кеше бетермәй. Молодец, ул театральный училищеда укытучылар да әйбәт, һәм укучылар да молодцы. Винарис, башка артист белән дә янәшәдә басып сөйләшәсе килә. Син бүтән артистны да шулай мактап, хуплап, бүтән яхшы сыйфатларын тамашачыга җиткереп аралашасың, әллә инде монда аерым бер мәхәббәтме? Беләсеңме, матурым, шуннан да артистларны мин яратам. Чөнки һәр артистта үзеңнең нәрсәдер шундый бар, ничек дип әйтәләр татарча? Косташ изюминка бит инде, әйме? Һәр артистта ул бар. Чөнки артист бит ул артист кына түгел, ул бит кеше. Кешедә бөтен нәрсә 50-га. Шулай дим мин. Шуңа күрә кешене мин яратам, артистларны яратам һәм үземне яратам. Әйе, дөрес, бик акыллы сүзләр яңгырады. Дусларым, сезгә дә, мин һәммәгезгә, һәрберегездә иң беренче чиратта үз-үзегезне яратыгыз. Моны әлбәттә дөрес аңларга кирәк, шулай бит Винарис. Үз-үзеңне яратканда гына син дөньяны һәм кешеләрне яратасың. Үзеңне яратмасаң, сине беркем дә яратмас. Дуслар, Яңа ел шоу тамашасы 1 минуттан башланып китә. Һәм безнең алып баручыларыбыз әлбәттә дулкынланып, әзәнеп торалар. Дугаларын укыды бугай Илгиз, хәерле кичләр. Әлбәттә дугаларны укыдым. Хәйрем 1 минуттан концерт башланып китә. Шуңа концерт түгел, шоу бүген безнең. Шоу. Шуны онытмаска кирәк. Һәм инде хәзер энергетиканы бирәбез сәхнәгә. Шуның өчен 1 минут и әзерләнү вакыты. Сәхнә белән контактка керер өчен. Без уңышлар телибез сиңа. Hayırlı kez ufa istenler misiniz? Жаңа yıllar bilen sizne! Пыдык-пыдык, шундый салютлы сәламнәр янәдән тагын бер тапкыр юллыйм дусларым, чөнки Яңа ел шоу тамашасы башланып китте. Берсеннән-берсе популяр җырлар, берсеннән-берсе матур моңлы тавышлы җырчылар. Һәм инде безнең тамашачыларыбыз бүген үзләренең күңелләренә шундый Яңа ел хисләренә тулы бик матур, ләззәтле уйлар, хисләр һәм тулыланы алып китерләр дигән ышанычта калабыз. Без инде сырытып кына тапшыру һәм мин аның авторы алып баручысы Роза Хәйруллина сезгә түкмеш яшьме бу репортаждан иң кызу, иң эксклюзив, иң матур мизгелләрне бүләк итәчәкмен. Hörmətli tamaşaçılar, sizin qarşınızda özümüzdəki Başqırstanlıqı talantlы җырчы егетебез Марсель Закиров. Хәерле кичләр сиңа. Хәерле кичләр, дуслар. Беренчеләрдән булып менә чыгышын бүләк итте ул. Әйтергә кирәк, беренче чыгыш ясау ул бик җаваплы һәм авыр. Сиңа ничек булды? Бүген бик авыр булды. Яңа елдан соң инде ул бик җиңел түгел инде Яңа елда башларга шундый көндә беренче концертны. Но миңа ошады. Яңа елны ничек каршы алды икән Марсель? Кемнәр белән? Үзебезчә якынлашып, туганнар белән утырдык. Марсель, социаль челтәрләрдә синең язган сүзләреңне укыдым һәм син анда бик шундый үтемле, матур фикер язгансың. Яңа ел алдыннан үз-үзеңне дә ел дәврендә эшләгән эшләрең өчен мактарга онытмагыз дип. Марсель үзен нинди эшләре өчен үткән 2021 елда нәрсәләр өчен үзеңне мактадың? Нәрсәләр өчен син үзеңә плюс куйырың? Мин зур концертларда катнаштым. Хәйрия концертларында катнаштым да, оештырдым да, балалар белән шөгыльләндем дә. Минем зур җиңүем инде ул татар җырында катнашуым Уфада. Без әлбәттә сине бу уңышлары белән котлыйбыз, Марсель. Әйтергә кирәк, иҗат синең төп шөгылеңме? Әйе, ул минем тормыш әйтер идем. Мин үзем педуниверситетта укыйм, музыка фәнендә, музыка укытучысына. Димәк, әле син укыйсың, син әле студент, һәм инде параллель рәвештә иҗат белән шөгыльләнәсең. Әйе, мин үзем балалар белән дә эшлим. Аннан соң сәхнәләрдә, банкетларда катнашам, зур актив катнашам. Балалар белән эшләү ничек сиңа? Син миңа калса бик тә шундый йомшак күңелле балалар белән уртак телне табу җайлымы синең өчен?
миңа инде ул әзрәк ауыр булмады даже, ауыр булмады. Бик әйбәт булды. Мин балаларны бик нык яратам. Алар аны күрә. Һәм тизрәк җырларны өйрәнәләр дә, без алар белән чыгышлар ясыйбыз. Менә шушы уңышларыңа, шушы тәвәккәл адымнарыңа барыр өчен, узыр өчен, үтәр өчен нинди сыйфатың сиңа аеруча нык ярдәм итә? Мин үзем максатчан кеше, мин үземнең максатыма зур адымнар белән барам. Бүтән көчне алып, җиңүләргә ирешәм. Барында, син белән үтәр устагында, тагында. Әйтү сүзем юк атым янында. Күкрәгемдә тибә су ягымда. Бу җырны тыңлаганда, бу төркемне караганда алар кебек әллә шундый күнегүләр шисе килә, дуслар. Әйе, бу безнең Казан шәһәреннән килгән, яңа гына барырга килеп, әле яңа гына иҗади адымнарын бик матур уңышлы итеп алып барган Караш төркеменең чыгышы, дуслар. Аларның инде җырлары әйтергә кирәк. Бүгенгесе аеруча шундый ритмлы, шундый бийсе килә. Мин ышанып торам, безнең тамашачыларыбыз алкышлар әле. Башкортстан тамашачысы миңа калса бик яхшы кабул итте. Би тыңлаганнардыр дип. Яңа ел шоу. Яңа ел кайфлары телим сезгә, дусларым. Кайфларыбыз күтәрелгәннән күтәрелә барсын. Рәхмәт. Заманча, яшьләрчә төркем, Караш төркеме. Рәхмәт, Уфа. Хөрмәтле тамашачылар, әйтергә кирәк, Башкортстанда Уфа сәхнәләрендә яңа елның әле беренче шундый матур көннәрендә залларыбыз тулы тамашачылар булган безнең тамашабызда Караш төркеме беренче тапкыр үзенең чыгышын ясады. Егетләр, нинди хисләр, Уфа тамашасы, чыгышлар, нинди эмоциялар тойдыгыз бүген? Иң дулкынландыргыч көннәрнең берсе Уфа шәһәренә калага килү безнең өчен зур теге вакыйга. Һәм инде бу соңгысы булмас дип ышанып калабыз. Дөресен әйткәндә, проектыбыз башланып киткәннән бирле күрше районга, күрше республикага ләгәсе килә иде. Һәм инде Уфада, без Башкортстанда һәм безне җылы кабул иттеләр. Рәхмәт, бик зур. Киләсе очрашулар булыр дип ышанып калабыз. Караш төркеме сезнең белән. Зур рәхмәт туган телгә һәм Уфага. Башкортстан, сәлам, рәхмәт. Күптәннән шуны хәтта башлар күргән юк иде. Обычно сәхнәгә чыгабыз, әз башлар гына утыра. Хәзер чыкты, күп башлар утыра. Вообще рәхәт от души. Уфа бик зур рәхмәт әйтәс килә. Әле бүген дә шундый кече состав белән ширләрен килеште без. Җырлыйлык, биялдык. Шуңа рәхмәт сезгә, Уфа. Без беренче тапкыр һәм беренче тапкыр алабызга булмыйбыз. Караш төркеме булды, дуслар, сезнең алдыгызда. Менә карале, Шпабай, ни өчен Санта Клаус бүләкләрне, менә конфетларны носкига тыга? Кыш бабай шырша астына. Чөнки безнең халык носкида булган әйберне ашамый. Шуңа мин теге шырша астына куям. Ансы дөрес. Хөрмәтле дуслар, гримеркада мин менә бу музыкаль инструментны таптым әле. Белүемчә, бу ИБ бандасының музыкаль коралы. Көчле энергетикасын шушы музыкаль коралны тотып булса да кулларыма алыйм әле, көчлерәк булып китермен әйме? Hey canım suluşum yaş ey nazlı. Hey canım merhaber balım merhaber tatlı. Hey canım suluşum yaş ey nazlı. Hey canım merhaber balım merhaber tatlı. Рәхмәт! Лайныга, үзе кебек шундый алсу пакетта бүләк иткәннәр. Ничек чыгышың? Канәгатьме үзең белән? Мин бит инде өченче артист булып чыгыш ясыйм. Шуңа күрә әле теге зритель дагын бик теге ничек әйтим, дулкынланып китмәгән дип әйтим соң. Шуңа карамастан менә бер әбиең миңа бүләк бирде. Матур итеп җырладылар. Миңа бик ошады, мин Уфаны шундый каты яратам. Гел монда килгәч шундый елмаю минем битемнән төшми. Син гомумән шушы образың белән, җырларың белән
эстрадаға нәрсе кіртем деп bu adımны ясадың ижад yolын сайлағанда? Мен бүтән жыршыларға ұқшамасқа тырышқан идем, шулай деп ойлаймын да қазір. Хам енді міне еш біздің балаларға, біздің теге подростыкларға деп айтымыз ойында теге тыңлар, музыка болсын үшін татар тіліндегі жырларны да алар шотланып тыңласын үшін міне мен шулай жырлар яздырам. Болып шыға бұғай. Хам сенің ең хит жырың ол енді Малайна белым барси. Айда бір генә куплет жырлап кетәле безгә. Ха. Эй, малай, алып келиш пышмак, без него мне просто никак. Я сижу, озеро кабан, мында элек хан булаган. Эй, малай, айда в Челны. Ой, мы забыли про Уфу, но можем рассмотреть такой план, малыш. Мама, диш. Минем анда салютлар атып җибәрәсе килде сиңа. Афәрин Лейна, без сине киләсе тамашаларыбызда да көтеп калабыз. Уңышлар телибез сиңа. Рәхмәт. Концертың бигрәк шәп, залларың да тулы, тавышың да моңлы, Нигъматуллин Нәфкать. Хөрмәтле тамашачылар, әйтеп китәргә кирәк, яңа ел шоу тамашасы, әлбәттә, безнең җырчыларыбызның чыгышлары белән бер рәттән бик кызыклы, матур шундый көтелмәгән безнең кунакларыбыз, җырчыларыбызның чыгышлары белән дә үрелеп бара. Әлегесе вакытта мен калса бик шундый үзенчәлекле итеп безнең Илдус үзенең чыгышын бүләк итте. Рөстәм Хасанов супер, бик кызыклы килеп чыкты. Афәрин сиңа. Һәм инде бу җырдан соң бәлкем Нәфкать абыйның үзен дә сәхнәгә чакырып чыгар. Әлбәттә, менә шушы Қойнар қызған алқышлар астында яратқан жыршыбызын да сәхнә түріне шақырыға. Сіздің қойнар алқышлар астында Татарстанның халық артисті Нәфкать Нигъматуллин. Yıllar geçti yıldır otlarda Şabısından toptu ikenler Yırak yıla yıgıra uydu Yar suvatta sıvışırmağı Siz жыгыз сагынасызмы шу сәхнәләрдәге чыгышларыгызны? Менә ничектер жылдан жыл дулкынланып киләм инде мин. Беренчедән туган якка кайтам бит инде. Шуңа күрә ничектер туган якта чыгыш үзенә күрә бер яктан кыен да рәхәттә дигәндәй сагынып киләм әлбәттә. Башкортстан Уфа тамашачыларын бик яратабыз. Менә бөтен минем җегетләрем дә кайчан Уфага барабыз дип шулай көтеп сагынып алабыз бу чыгышларны. Нәфкать абый, сез менә мин сезне күпме беләмәйме? Сез шундый тыйнак, сез шундый инде менә һәр вакыт инде җайлап кына һәр нәрсәне сөйлисез. Тормышта сез нинди кеше ул? Тормышта да мин сәхнәдән артык аермалы түгелмен. Сез бөтен шыгарыгыздан чыгарган хәлләр булгалаганы буламы? Була инде тормыш булгаштыр, авыр вакытларда була бит әйме. Булай ничектер үземне ничек кенә авыр вакытлар булса да тынычлыктарга тырышам. Менә минем бирешләрем бер дә зарланмадылар мага чаклы. Менә тормыш иптәшем дә Рәмзия дә аннан сорагыз ничек икәнлегемне. Нәфкать абый, менә шундый мөмкинчелек булса, сез сәхнәгә чыгып, Аллага шөкер, мин бу тормышта бик бәхетле кеше дип әйтергә теләгегез бармы? Сез чынлап та шушы сүзләр белән килешәсезме? Сез бәхетлеме? Әлбәттә, инде бәхетле аның Кастяктан карага кирәк. Менә сәхнә ягыннан җыр сәнгатенә кергәндә мин үземне бәхетле җырчымын дип саныйм, чөнки татар башкорт яшәгән инде бүтән төбәкләрдә булдым, шуңа күрә бик рәхмәтлемен. Ике халыкка да кайда гына барсам да мине матур заллар белән каршы алдылар. Шуңа үземне җырчы буларак бик бәхетлемен димен. Тормышта да Аллага шөкер, сәламәт сау булганда әле тормышның ямын. Нәфкать абый, менә вакыт машинасына утырсагыз, сез үткәнгәме, әллә инде алдагы тормышка юл салырыгызмы? Алга таба барабыз инде. Үткәннәргә үкемичә генә менә шулай киләчәктә шул ятты хыяллар түгел. Өметләр белән яшәргә, киләчәктә дә шул илләрбез тыныч булып шулай борчуларсыз. Менә бит инде безнең шаулап гөрләп яңа ел бәйрәмнәре әле һаман дәвам итәме, һәм инде без яңа ел шоу тамашасында әле һаман да шу хисләрне тамашачыларга җиткерергә тырышабыз. Нәфкать абый, менә сезнең бу ел яңа елда бере нык итеп сезне шокка торган бүләк булдымы? Сезгә берсе шундый сезнең күңелегезгә нык якын булган кадерле бүләк тапшырдымы, бүләк иттеме? Диләр. Нәрсә ул? Сер итеп кенә әйтмим генә калдырыйм әле.
kaldırayım el. Bülek gittiler. Bülekler buldu bu yılda Allah'a şükür. Өзіңіз бүләкләр тапшырыға яратасызмы? Яратам, әлбәттә. Жыл сайын якынларга инде бүләкләшәм. Шундай якын кешеләремә. Болар үземә дә бүләкләр бирделәр. Безнең тамашачыларга Нәфкать Игъмадуллина нинди теләкләр җиткерер икән киләсе 2022 елда? Менә мин сахнада әйтеп үттем инде шул. Менә бу һәр елны менә шулай яңа елга бит инде без якты хыяллар, зур өметләр белән керәбез. Менә шушы ümit хыялларыбыз тормышка ашсын. Менә шушы изге эшләр, изге гамәлләр белән янәшә үрелеп барсын иде. Шулай борчуларсыз, кайгы хәсрәт күрмичә бу елда инде матур шулай очрашулар насыйп булсын иде. Ялгыш әйттем бугай диеп, уйланам көне. Тамашасы кызганнан кыза бара дуслар. Хәтта сөйләгәндә дә бии сөйләсе килә мондагы энергетика, мондагы атмосфера дуслар. Тамашачыларга да әйтергә кирәк шундый яхшы күтәренке кәеф. Алар ял иткәннәр, алар инде рәхәтләнеп ял иткән күңелләре белән җыр моңны тыңлап үзләренең күңелләрен ачарга килгәннәр. Һәм моны инде әлбәттә безнең Туган тел телеканалы әзерләгән проектлар. Безнең тамашачыларга һәрвакыт аларның күңелләренә хуш килгән тамашаларны һәр даим бүләк итәләр. Сәлем, хәерле кичләр. Хәерле кичләр. Үзем дә сезнең кебек сәхнәләрдә кызып, шундый кыздырып тамаша ясаган кебек хис итәм. Күреп торам, җибәрәсләре килми. Әле 3нче җырны да җырладыгыз инде, әйме, уйламаганда, көтмәгәндә. Халык тагын беренче җырларга сорады бар да, яңа ел бит инде ул. Яңа ел ничекне башлыйсың, шулай була ди. Шуңа күрә халык җырларны гел сорап торсын, тамашачыларыбызга рәхмәт. Уфа яратабыз сезне, бик яратабыз. Уфа сагындырылган. Шунда карап торам да, төс кыяфәтләрегез белән бер-берегезгә туры килгәнсез, әйме? Гаиләләрегезне социаль челтәрләрдән карап барганда шундый тату гына яшәгән кебексез. Гомумән, сез бер-берегезгә шак кына теге авыррак сүзләр әйткән шакларыгыз булгалыймы? Һәм кем күбрәк үпкәләтә гаиләдә бер-берегезне? Бездә гаиләдә теге төрле вакыт була инде, мәсәлән. Ну, нәрсә өчен, мәсәлән, киемнәрне теге үз урынына куймасаң, киемеңне төреп куймасаң, кайсы вакытта миңа әлегә инде. Мин инде Зинирага гел сүгәм әйтәм, киемнәрне жуып кына туздырып бетерәсең дип, артык чистоплотный менә шуннан чыга тавыш. Ну без инде үз саклап йөри торган кешеләр түгел, тиз арада онытабыз, гафу үтенәбез. Ул инде ризат теге сөйләшмәй йөри алмый, үз саклап, сразу бер нәрсәгә булса да шул әртеп алып китә мине, көлдереп булса да. Инде алдырып китеп булмаса, Зинир белән бергә йокларга яткач, минем аяк назарәткә тукка булса, мин шуннан соң аны кочаклап алам инде. Әле бит инде әйтергә кирәк, күп кенә ял вакытларда бирелде, әйме? Артистлар хәзер бүтән төрле шөгыльләр белән дә шөгыльләнә башладылар. Сезнең гаиләдә нинди шөгыльләр барлыкка килде? Нинди шөгыль? Зур шөгыль эшләдек быел, малай эшләдек. Теге андый челтәрле мертәлле бизнесларга чакырдылар инде, кирип тормадык. Ничек дип әйтик инде? Нәрсә без Кара Идлегә кайтып сөйләдем инде күп тапкыр. Үгезләр алдык, аларны менә саттык. Сабада шулай дип, шундый бизнес безнең ит, авыл хезмәте. Һәм менә яңа бәйрәмнәре тантана итә бит инде, әйме? Нинди өч теләк җиткерер идегез сез бер-берегезгә киләсе елда? Өч теләк. Сәламәт бул. Теге никадәр генә бана булса да авыртма. Бергә булыйк. Һәм иҗатыбыз гөрләп барсын. Зинира, синеке бу теләкләргә ошарга тиеш түгелләр. Бер-беребезне саклыйк, бер-беребезгә терәк булыйк, бер-беребезгә ярдәмчел булыйк. Искиткеч матур соклангыч безнең җырлы, парлы дуэт Зинира һәм Ризат Рамазановлардан сезгә яңа ел сәламнәре. Ошый концерт әйбәт, матур җырлар. Исәнмесез, концерт бик әйбәт, бик ошый, зур рәхмәт. Иң яраткан җырчыларыбыз килгән, беренче бүләк бик шәп булды, икенче бүләк ишә дә яхшырак булыр дип өмид итәбез.
шақлар. Ой, Винарис, 2-3 тапқыр сені енеден сәхнеге шақырып шығардылар. Эч, Аллаға шүкір, мен әшінен де Башқұртстанда, онымен Уфада шундай тамашашылар әйбір. Әрірәқат олардың олғанда жырлауы, биюі, һәм нәрсе айтасым келе, яңа елді бәхет болсын. Бір нейде қойғалар болмасын. Ұзақ яшік, бірге болайық. Концертларда көрішербіз, а? Şaklar, jüler şaklar, eğlenip baytsaydı. Ғымымен сен, шундай har vaqt pozitiv айтып кеттім бетіндеймін, har vaqt шундай ашықсың, айма? Әйтмәсін, ауыр сөз әйтмә түс, сирек бит бұлайда яралы. Менә шул яралар бұлғалыймы сенің көңіліңді? Хам алар бұлғанда Винарис қойда нешік көңілін бушата, қойда нешік күш таба екен? Ну, әр кішіде бола ол, андай мезгіллер деп айтайын ма? Білесің, мен достар білән көрішем. Достар білән отырып, шай ішіп, шай гіне түгіл да, силашып, оралашып, орманға барып, ғыммен природаға шығып, ял етеміз. Хам сен шунда көңіліңен ендер дауа, жылық табасың айы? Менә шундай қиынырақ, ауыррақ мезгіллерде? Білесің, ағаш турында әйтесім келе, любой ағаш янына тұрсам, мен шушы ағаштан энергетика алам өзіме. Шынан да, мена жеңелерек болып кете, табиғат шулай. Винарис ғымымен өзі хоталар еш шейсің ма тұрмышыңда? Менә сенің бар ма? Менә бұл хотаны қылдым, бұлай тірге ярамай. Хам шул хоталар үстіне сен ішін алып барасың ма? Хоталар бар енді ол. Шулай бітінді, білесің бітінді. Но мен бір қошанда оқынмейм. Ішледім екен. Значит шулай. Дәріс ішледім ме, дәріс түгіл ме? Ол соңырақ болашақ. Соңырақ мен аны исправлю, соңырақ мен аны ойлайым. Һәм бітен шулай ішлемеске тырышам. Қызлар дейдің әлі үйлену yoqlап ниндирәк яңалыклар барсың. Мен беләм сен қойла құрыға инде әзірленіп, инде планлаштырып та біткәнең бұл yoqlап әлі хәлләрең ничек синең? Әй жаныкым, 2 ел элек мен біз планын аштық. Планда да бар ул. Гүлнара белән без уже әзердә идек. 22 август былтыр булырга тиеш туй. Ну менә минем әни киткәч biz toyni күшердік деп айтсақ та ярый. Қошанға күшердік әлі өзіміз әлі ойламаймыз да. Ну, біз бірге, Аллаға шүкір. Бұл бек шатлықлы хабар. Біздің арамызда мәхәббәт, дуста, бүтін нәрсе бар. Демек, аның исеме Гүлнара. Да, Гүлнарам, өкінішке ярылмасын дейм. Сен тұрмышта да бір шундай болсаң, Винарис тағын қабатлап айтам, Гүлнараға бек рахаттыр сенің кебек кіші біле яшәуі. Шулай бит. Ансы Гүлнара өзі әйтер. Ғыммен мен сәхнеден мен тұрмышымда да шундай. Гелмин позитивта, чөнки елларға вақыт юк. Эш күп, Аллаға шүкір. Дуслар күп. Гүлнара янымда. Туган тел каналым гел карыйбыз. Шуңа күрә миңа рәхәт. Искиткеч Винарис егет. Рәхмәт сиңа. Яңа еллар белән. Пока. Bakışını şöyle tarafas Bir yanıp nurlar yanılmaz Ağlatlar Sırgıda girmiş irge yaz Kullarına yığılırlar şiir Исия Бадретдинова үшін 2021 ел нендей хатирелер қалдырды екен? Нендей дәріс дұрысырәге берді ол сенің үшін? Сулап қарап отырам, я. Әйе, достар, әйтірге керек, чөнки 3 жырны сіздің мишәрләде, 4 жырны маншып кірдің сен әйім мишәрләде әйткәнше. Ескерткеш, әлі тағы да шақыралар, әлі тағы да қул шабалар. Вақыт шекле бүгін, чөнки бүгін жиылма концерт.
Біз инде сені көтіп қалабыз ола бірсе. Мен ойлайым, барыбызга да тормышка гына башка төрле күз белән, караш белән карарга өйрәтте буга инде бу еллар. Эштән арыдым дип әйтергә куркыныч хәзер, Аллам сакласын. Ардым дигәнем берсендән 2 елга бикләде дә куйды Ходай бабай, бүтән әйтмим. Ардым да димим, туйдым да димим. Эш булып торсын. Эш булсын да эшләргә сәламәтлек булып торсын дуслар. Иң кадерлесе шул. Мен хәзер әбиләр кебек, мен 40 мең тиягына чыктым, и все башланды хәзер. Эй, Раббым, сәламәт булыйк, сәламәт булыйк, сәламәт булыйк. Шундый әйләндем мен хәзер. Все. Әллә акыл килде, әллә картлык килә шундай. Барсы да бардыр инде Лисия. Дус тым турындагы җырың бик нык зур популярлык яулады. Гомумән синең һәрбер җырың хит дәрәҗәсенә әверелеп бара, үсеп бара, үз урынын алып бара тамашачы күңелендә. Ә синең үзеңнең рәхәтләнеп, бөтен эш серләреңне чишеп салырда якын дустың бармы? Аллага шөкер, бар. Ул Иратмы, хатын-кызмы? Димәк, Лисия Бадретдиновага Ират белән хатын-кыз арасында чын тугры дуслык була аламы дип сорасак, син әйе дип җавап бирәсең. Әлбәттә дим, күп кешеләр ышанмыйлар, это временно диләр, барыбер мәхәббәткә үрелә ул, я кайчандыр мәхәббәт булган, аннан соң дуслыкка калган диләр. Кайчандыр мәхәббәт булып, аннан соң дуслыкка әйләнгән, вообще кешеләрне белмим әле мин дөресен әйткәндә. Әле мин аерылышып, бик яхшы мөгамәләдә булып, дус калган, интервьюларда әйтәләр инде. Без менән дуслар. Беркем дә дус булып калмый аерылышка качтым. Это нормально. Барыбер ниндидер үпкә калган була, или әйтәләр баштан дус, аннан соң мәхәббәткә күчә, юк күчми дә. Бөтенесендә бер калыпка салып карарга ярамый. Лисия Бадретдинова өчен гаиләдә беренче урында мәхәббәт булырга тиешме, әллә хөрмәтме? Баштан мәхәббәт була инде ул. Син нәрсә кияүдә булмаган кеше кебек. Минем синең фикереңне ишетәсем. Баштан мәхәббәт була. Аннан хөрмәткә күчә, аннан сабырлыкка күчә. Аннары ярар инде күп генә калгандыр дисең. Түзеп яши башлыйсың. Төрлесе бардыр инде. Ә син гомумән тормышта нәрсәләрне кичерә алмыйсың? Кешеләрнең нинди кыламышларын, адымнарын? Миңа ихласлык кирәк. Яхшымы, начармы, мине үпкәләтә торганмы, түгелме, мөһим түгел, миңа дөрестлек кирәк, миңа ихласлык кирәк. Син сизәсең менә кеше сине? Мен сизәм. Былай итә башлыйлар икән, миңа матур сөйләп, башка җирдә нәрсә сөйләп, шундук сизәм. Сиңа менә артистлар арасында көннәшү хисләре бармы? Син аны сизәсеңме? Сизсәң нәрсә эшлисең син? Артистлар арасында 100% дуслык булырга мөмкин түгел. Бусы тоже әкият. Бөтенесе белән дә яхшы аралашам. Әгәр дә көннәшү сизәсең икән, бу бит инде әйбәт дигән сүз. Димәк, син нәрсәнедер аны көннәштерерлек итеп эшләгәнсең дигән сүз бит инде бу. Ниндидер ачулану хисе белән түгел, ух дип куям, ой, мин молодец дип куям. Әгәр дә миннән кемдер яхшырак эшли икән, укытучыга караган кебек карыйм. Бу да нәкъ минем кебек авыл баласын нишләп мин болай итә алмыймсың әле дип. Тоже ниндидер ачу үпкә дигән әйбер юк. Конкуренция булырга тиеш, бу дөрес хәл. Ул булырга тиеш прям, ул тиеш. Конкуренция рождает качество. Бер-беребездән карый нәрсә генә кылам чыкмыйбыз бит инде хәзер. Кыш бабайның сакалына ап-ак карлар кыйылган, кыш бабайның сакалына ап-ак карлар кыйылган. Бабай карга җырга, безне котлар йөри, бабай карга. Яңа ел шоу тамашасы әлегә беренче бүлеге тамам дип әйтсәк тә була. Әмма ләкин дусларым, безнең белән бергә калыгыз. Түгел, бер атадан соң без сезне шулай ук шушы тамашадан әзерләнгән бик кызу һәм инде шәп репортажда көтеп калабыз. Әлегә Роза Хәйруллина, тапшыруның авторы һәм алып баручысы, сезгә саулык, сәламәтлек, мәхәббәт һәм якты уйлар белән яшәүгезне теләп калам.